Түбән-Кама шәһәренең Урман урамындагы шишмә янында кичләрен дөм караңгы. Бирдә яшәүчеләр әнә шулай дип зарлана. Кешеләрнең күпчелеге су алырга эштән соң килә, ә бу вакытта урамда инде караңгылык хөкем сөрә. Бу хакта алдагы материалда. Шелтер акан шишмә Урман урамында урнашкан. Түбән-Камалар бирегә бик теләп йөри. Шулар арасында Валентина Беляева да бар. Хатын-кыз тәмле су артыннан көн сайын килә. Бу шишмәгә без кечкенә вакытта еще көтү көтәдерик, монда киләдерик су эчәргә. Бу шишмәнең суы бик тәмле. Ну хәзер инде әзрәк кенә җыштырырга кирәк бу шишмәне. Халык яратып йөри торган изге урын 80нче елларда төзекләндерелә. Бу вакыт эчендә шишмә мәйданчыгын Түбән-Камалар үз кешеләре белән җыштырып тора икән. Күпләр су артыннан эштән соң килә. Ут баганалары булса да бирдә дөм караңгы дип белдерә шәһәрдәшләр. Пенсионера чистят его. Вы часто посещаете родник? Так-то, часто. 40 лет. Шәһәр башкарма комитетында белдергәнчә, яктырту мәсьәләсе якын арада хәл ителәчәк. Планнарда шәһәрнең барлык шишмәләрен дә төзекләндерү. Төзүчеләр бистәсендәге изге урын янындагы мәйданчык тәртипкә китерелгән. Чиратта Красный Ключ бистәсе һәм башка урыннар.